Хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Бүген Әке-бәке пранк шоуда бераз үзгәреш. 7 ай дәверендә без пранкларны йолдызлар белән эшләдек. Без бүген пранкны йолдызлар өстеннән эшләячәкбез. Һәм инде иң беренче жертвалар дип әйтик, Ямле төркеме. Давай, давай, рассказывай. Будешь знать, как разыгрывать прохожих. Әйдә, бер, ике, өч. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Минем исемем Булат Бравый һәм без шоу-без кысаларында яңа шоуыбызны башлап җибәрәбез. Инде сез, әгәр дә интернетта, ютубта күп утырасыз икән, сез Американың Carpool Karaoke дигән шоуны беләсездер. Кыскача әйткәндә, анда алар кунакка үзләренең машиналарына йолдызларны чакыралар һәм алардан кыска гына интервью һәм алар белән караоке җырлыйлар. Ә бездә инде татарларда киресенчә. Без кунакка чакырмадык, без кунакка үзебез килдек. Һәм инде без бүген кунакта Ямьлеләр белән! Кәрия, Зәкәрия, кымая, Кәрия, Зәкәрия, кымая, Кәри кума, Зәкәрия, Зәкәрия, кымая, Кәри кума, Зәкәрия, Зәкәрия, кымая. Бу бик яхшы җырлаучы, Бу бик яхшы җырлаучы, аның җырлавы яхшы, аннан үрнәк алыгыз. Аның җырлавы яхшы, аннан үрнәк алыгыз. Бүген безне көтә күңелле бәйрәм. Түгәрәк мәйдан, уянар хәйран. Күзен чиртә миңа бер батыр малай. Күзәтә кала кем батыр. Минем турында әйтәләр. Җиңүче. Егет йөрәген әкрен яулады сөю көче. Мине матур гөлләр арасыннан син сайладың. Бер караштан мәхәббәт уяттың. Хо-хо. Сабантуйда, Сабантуйда, Меңнәр арасыннан таптым сине, батырым. Әккән, беккән, көләмән, теккән, зәм, бизәр һәм бәрчак. Уйында уймак, табада коймак, мичтә бәлеш алды чык. Эх, җан дускай, мин Yeah. сандугачсыкаен, сайрар идем яннарыңда сине сагынган саен. Эх, җан дускай, мин сандугачсыкаен, сайрар идем яннарыңда сине сагынган саен. Эх. Кызлар, менә инде сез үзегез йолдызлар, шулай бит? Ә йолдызларның кемнәре була әле? Фанатлары була. Поклонниклар күпме соң сезнең? Бар инде шунда. Ну, күп. Бар, бар. Менә урамда сезне таныйлар инде алай булгач, шулай бит? Да. Ну, әлбәттә, таксида. Хәтта менә сезнең шул хәтлек танылгансыз, арттан да кемдер йөри ахрысы безнең. Слушай, вот в прошлый раз мы тут проезжали, эта синяя машина за нами ехала. И вот, э, миңа калса, сез кайсыгыз кияүдә, кайсыгыз юк. Менә минем иптәшләрем, иптәшләрем белгәчтәген кайсысы кияүдә, кайсысы кияүдә түгел ди. Дилия бар, ул Мәскәүдә хәзер. Ул кияүдә. Ул иң беренче чыкты. Чыкты. Аннары соң мин чыктым. Былтыр. Гөлназ белән ялгыз. Быел чыгабыз. Да, Алла бирсә, Алла бирсә. Алайса минем егетләргә әйтеп куйсаң була, алар быел чыгарга исәпләре бар, но пока егетләре юк дип, шулаймы? Безнең йөрәкләребез ачык. Ачык. Әйе. Номерны әйтәсезме алайса? 8 8 960. Мне пишите, я вам всем скину. Тебе уже не интересно писать, Верон. Сваха. Да. Мин хәзер Рон Сабитова булам. Эта машина за нами едет до сих пор. Вероника, синең алай болай ирең, ирең Лачиттида йөрмиме? Юк, ирем дома, бала белән утыра. Алайса, ха, Березкага повернем тогда? Сними, сними, они реально за нами едут. Ну сейчас, Да, да. Заверни куда-нибудь так, чтобы ну они... сейчас в Березку поедем. Может, из вас кто-нибудь им... Хөрмәтле дуслар, менә э, Гөлназны тәрәзәдән күрсәгез, аның артыннан йөрү обязательно түгел, ярыймы поклонниклары Гөлназның һәм калган ямьле төркеменекеләрне. Чөнки алар сезне явно күрмиләр тонировкада. Түгел, потому что сез безне әзрәк куркытасыз. Направо, направо. Алла. Обгони, узали, ладно, уз, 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 уз. Да ладно, нет, нет, лучше за ними ехать, чем... Ладно тогда. Итак, Алда юл авыр булса да, прямо поедем? башканы Прямо? Да, да, да. Чтобы они туда уехали? Пускай давай уедем. Килгән чакта Пойдем прямо, прямо. борылып кара. Смотри, Давай, езжай, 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 прямо, прямо, прямо. Давай снимем. Давай выйдем и снимем. ТМТ телеканалыннан без НТВ телеканалына әверелдек кисәк кенә. Чё? Әйдә, әйдә, давай, давай. Со... Менә хәзер Сабантуй җыры реально кирәк булачак сезгә. А, Булат, куда, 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 Булат? Быстрее, Булат, Әйдә тегендә бар, нет. Может, остановимся? Что им надо? да пофиг, пофиг. Давай, пускай узнают, что им надо просто. Он, кажется, тебя сейчас хочет поругать. Что случилось? Ой, мама. Что надо? Ну открой, скажи, А ну, что открой. надо. Ты что делаешь? Что ты делаешь? Ну как ты ездишь некрасиво, а? В смысле? А? Что ты со второй-то поворачиваешь? Где? А? В смысле, где он там? Ты что, придурок, что В ли? смысле, придурок? Ты чем кто учить-то водил вообще? Ты вообще А? мужик, нет? Как ты разговариваешь с девушкой? Дай телефон. Давай я вас дай мне фоткаю телефон. просто. Кто вы такие? Дай телефон, телефон, дай. Успокойтесь. Давай поговорим. Да. Парень, да? Мужчина так не Я тебя снимаю просто. Снимаю, брат. Не выходи, тема, сядете. Сядьте просто. Камеру. Что, дурак, что ли? Достань. Ты же вроде парень, а? Что сделала? Снимай тему. Иди сюда, подойди, ты не видишь, что ли? Вот кто ты такой-то? Ты же вроде парень. Кто такой? Ты кто такой? Ты камеру убери. Хочу, Вы снимаю. чё? А вы чё вышли, а? Садись. Чё, молодой человек? Мы сменим Вы- тон. а как с вами разговаривать-то, а? Как с вами разговаривать-то, я не пойму. Вы как ездите-то? Вам что учил водить? Нет, слышь? А? Ты к нему подходишь вообще? Хочу, подхожу. Что здесь? Ты дурак, что ли? Вы человек разговаривает? Какую программу еще вы снимаете? Какая разница правил дорожного для кого вообще? Ты Ну, фанат, что ли, не понял? Какой фанат? Вот ее фанат. Справа! Вы справа, иди сюда! Сюда, сядь! Иди сюда. Давай, поехали с нами, давай! Да, еще ты Давай, сюда, иди! А ты угораешь, что ли, блин? Ты вроде... В смысле угораешь, а? В смысле угораешь? Айда, Ты садись. угораешь, что ли? Не хочу, я не сяду вообще. Садись. В смысле Иди не сяду? отсюда. Ты же вроде... Ты же вроде парень. А? Ты Послушайте, вы поворачиваете по второй линии. Тогда садись. Когда мы нормально ехали, зачем вы так поворачиваете, а? Успокойся. мы... Ты же водитель. Ты водитель, ты кто? Человек. Ты кем ей приходишь? Ты же вроде Мы- парень, а, а, Мы садись. снимаем эфир. Водитель и парень садится, отъедем, решим. Молчишь, выйди давай сюда. Чем не выходить? Успокойтесь. А чё вы сидите? Вы чё? В смысле? А вы чё вообще? сидите-то? Вы чё? А что тебе надо вообще? В смысле, что надо? Надо было нормально поворачивать. Мы поцарапали тебя, что ли? Да, поцарапали, иди сюда. Где, не где, видишь, Пока вот ты, садись, поехали. Мы где поцарапали? Вот царапина. Какая царапина? Вот, смотри, ты не видишь, что ли? Вот. Какую экспертизу? Какую экспертизу? Вы что, вы справа полосы поворачиваете направо? Не вообще это вы Где царапина? вас кто научил? Вот и царапина, вот. Это царапина. Покажи давай, где у нас. Я не знаю, где у вас царапина, вы нам царапали машину. Вы нас поцарапали, да, и сейчас говорите то, что это не вы. Ментов зови просто, ментов. Да нет, тогда ты садись в машину, водитель. Давай, давай, садись, сядь в машину, давай, сядь. Тогда ты парень, что ты? Пацан вроде. Давай, сядь, давай, сядь. Дай телефон быстро. Нет, зачем пусть водитель сядет? Куда-то увозят его. Иди, что ты сел? Закрой! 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 Погнали. Хөрмәтле дуслар, шулай иттереп без әле генә ямьле төркемен разыграли дип татарча әйтикме, русча әйтикме дигәндәй, һәм инде бу бернинди караоке карпулда түгел, бу әке-бәке пранк шоу. Менә бу безнең егетләр, дуслар, карагыз әле, алар менә бер караштан шундый әшәке егетләргә ошаган, хәтта хәтта алар мине атып үтерә яздылар. Бүгенге розыгрыш вакытында беркем дә не пострадал, шулай бит? Вообще у меня тут Мин үзем белә торып шуны, үземнең дә кулларым калтырый. Пистолет төбәгәндә, мә белсә, нә куркыта икән дуслар бераз гына. реально. Кызлар, ничегрәк сезнең сезнең ничегрәк впечатлениеләр? Вообще, прям слов даже нет. Татарча все забыла. Уф, не могу. А ты Очень знала, страшно. очень. Вы смотрите, думаю, вообще не могу. До сих пор руки трясутся. Ә, и- В машине там было не страшно. Мы там поем, стараемся. Мы же такие, о, это наши читаем. фанаты, и этот еще вообще. Я такая, ой, да ладно, пусть едут. Әйдәгез, ямьлеләр бер камерага сәлам әйтик тә Раилгә эстафетаны бирик. Раил эстафетаны сиңа бирәбез. Давай!